Гөлзилә килеп кергәндә Сабиров телефоннан сөйләшеп утыра иде. Кызның исәнлек бирүенә битараф кына баш какты да, кулы белән ишаралап урын күрсәтте. Гөлзилә йомшак урындыкларның берсенә барып утырды. Сабиров күрәсең үзеннән дәрәҗәлерәк кеше белән сөйләшә иде. Моңлы тавышында ялагайлык чалымнары сизелеп китә. Вакыты-вакыты белән ясалма кеткелдәп тә кала. Кайчандыр Гөлзиләгә үзен дөньяның кендеге итебрәк күрсәтергә телгән кешенең шулай куштанлануы кызның ачуын чыгарды. Мескен, дип уйлады ул. Трубканың теге очындагы адәм дә сизәдер иде елагайлануыңны. Көләдер инде синең бичарадан. Хәер, бәлки сизмидер дә, үзен бик важный кош дип хис итәдер. Хәлләрең ничек, Гөлзилә? Сабировның иренендә астыртын елмаю кунды. Быел да калдың инде. Беләсезме, мин ни өчен килдем? Шамалап торам, Сабиров ни хәл итим соң дигәндәй иңен җыерып кулларын җәйде. Былтыргы сөйләшүне хәтерлисеңдер бит? Әйе, ул сөйләшү имтиханнар нәтиҗәсе билгеле булганнан соң да көчендә кала торган бит. Сабиров гаҗәпләнеп Гөлзиләгә текәлде. Син? Әйе. Кыз аңа көлемсерәп карады. Мин озак уйладым һәм Сабиров ышанырга да, ышанмаска да белмәде. Озак кына Гөлзиләне өйрәнгәннән соң тәмәке алып абызды. Артист бәлки теләсә нинди сөйләшүгә әзер булгандыр, әмма мондыйын ук көтмәгән иде. Шуңа да ул ничектер каушап, югалып калды. Кызның сүзләрен ничек кабул итәргә дә белмәде. Гөлзилә исә әлеге мизгелдә үзенең өстенлеген тоеп, күңеленнән генә тантана итте. Авызыңа кергән калҗаны да шиксез йота алмыйсың бит син, дип уйлады ул. Мескен. Ә үзе һөҗүмен дәвам итте. Ул сөйләшү быел да көчендәдер бит. Теге әдәмгә быел да саф кыз кирәктер бит. Сабиров бер ни дә дәшмәде. Күзләрен кыздан алмыйча бер хәрәкәтсез уеп утыра бирде. Бәлки әле генә телефоннан койрык булган кешегезгә кирәктер, бәлки үзегезгә? Ниһаять Сабиров аңына килде. Аның ирен читләре калтыранып куйды, күзләрендә бер генә мәлгә әрнүле нәфрәт кабынды да, ниндидер томанга уралып юкка чыкты. Ул тәмәкесен исенә төшереп, аны тирән итеп бер суырды да кызга карады. Бу юлы карашы ягымлы иде. Шулай да анда баягы шикнең шәүләсе бетеп өлгермәгән иде әле. Гөлзилә, син мине кимсетер өчен килдеңме? Юк, мин чынлап әйтәм. Гөлзилә кофтасының өске сәдәфен ычкындырды. Телисең икән хәзер үк? Сабыр ит, Гөлзилә, тынычлан. Сабиров суыткычтан коньяк алып ике бокалга бүлде дә берсен кызга сузды. Мә, эчеп җибәр, Гөлзилә. Кыз аны мизгел эчендә корытты да бокалын идәнгә атып бәрде. Аннан соң барып ишек келәләде. Чынлап әйтәм, Сабиров, ул икенче төймәсен дә ычкындырды. Укырга керәсем килә минем, җырчы буласым килә. Артист Гөлзиләнең тыгыз, калку күкрәкләрен каплап торган бюстгальтерның ачык изүдән күренгән өлешеннән карашын аера алмый интекте. Күзләрендә сәер очкын кабынды. Гөлзилә чибәр иде шул. Менә шушындый усал, ярсу чагында да бигрәк тә ымсындыргыч иде. Дәртле, ялкынлы икәне әллә кайдан күренеп тора. Мондый гүзәлне бер кабызып җибәрсәң, тотып тыярмын димә. Әллә инде оҗмах ләззәтләре бүләк итәчәк. Сабиров бокалын киптереп куйды да, аны үзе дә идәнгә ыргытты һәм елмая биребрәк Гөлзиләнең кулыннан алды. Студент булачаксың син, Гөлзилә, дип пышылдады ул аның күзләренә текәлеп. Син инде студент. Коньяк шаукымы булдымы, Гөлзиләнең буыннары йомшарып китте. Күзәнәкләре ниндидер сихри ләззәт эчендә йөзде. Талант бит син, талант, самородок. Сабировның мондый сүзләре җанына май булып ятты. Ул ләззәткә бирелеп күзләрен йомды. Артист аны куенына алган иде инде. Гөлзилә дә аның муеныннан кочаклады. Рәхәт иде. Мондый рәхәтлекне ул бары тик Таһир белән кочаклашканда гына тоя иде. Хәер, башка кеше белән иркәләшкәне дә булмады инде. Таһир, Таһир, Таһирым минем, дип эченнән пышылдады кыз. Менә сөйгәненең дә иркә сүзләре ишетелер төсле иде. Гөлзилә ул сүзләренә шундый өметләнеп китте, әмма аның урынына муенына салкын иреннәр генә кагылды, һәм кыз бар көченә тыпырчынып Сабировның куеныннан ычкынырга тырышты. Әмма атказанган артист ярсулы дәрт белән аны иркәләвен дәвам итте. Гөлзилә карышкан саен кызны биленнән сыгып үзенә кысты, муеннарыннан, колак яфракларыннан үпте, туктаусыз иркә сүзләр пышылдады. Гөлзилә ничек кенә чәбәләнсә дә ычкына алмады. Сабировның куены да, назлы сүзләре дә аңа торган саен җиренгечрәк була барды.
Студент булачаксың син, җаным, талант бит син, самородок бит син, дип һаман бер үк сүзне тукыды артист. Гөлзилә дә инде студентлык кайгысы түгел иде. Сөйгәненә хыянат итеп, үзең теләмәгән җирәнгеч кешегә бирелү ачысы янында студент булу шатлыгы тышкан утты кебек кенә иде. Тәнеңне һәм җаныңны сатып кына бәхетле булып булмый икән шул. Ялгышты Гөлзилә, ялгышты. Тәнеңне сатарга да мөмкин, имеш, ә җанның шул тәндә икәнен уйламады. Хуш, Таһир, хушыгыз изге хыяллар. Әгәр Сабировка бирелә икән, яхшылап юнасы да үз-үзеңә кул сыласы гына кала. Гөлзилә инде җиңелүгә дә әзер иде. Касыгына килеп бәрелгән катылык аның аңында шиксез курку һәм котылуга өмет чаткысы уятты. Сабировның куллары инде кофта эчендә йөри иде. Гөлзилә шәбәләнүеннән туктады, котылу турында уйлаудан ул бераз тынычланган иде. Һәр хәлдә бер мизгелгә нәфрәт тә, ширкану да онытылып торды. Таһир нәрсә ди иде? Иң мөһиме тынычлык ди идеме? Гөлзилә учлары белән Сабировның яңакларыннан сыйпады, муеныннан кочып алды. Моңа кадәр шәбәләнгән кызның наз белән җавап бирү артистның зиһенен таркатты. Ахыры ул корыч бөҗрадай куенын йомшарта төште. Гөлзиләгә шул гына кирәк иде. Ул җан ачуы белән уң тезен өскә күтәрде. Колак төбендә генә Сабировның газаплы ыңгырашуы ишетелде һәм артист хәлсезләнеп чүгәләде. Гөлзилә ишекне ачты да Сабировка тантаналы караш ташлап үз башын төзәтте. Хәзер ул курыкмый инде. Ничек, Сабиров, дип үчекләде ул аны. Укытучы эше кыенмы? Шлюха, син бер кайчан да сәхнәгә менмәячәксең, дип гырылдады артист. Атказанган артистның сүгенүен тыңлау Гөлзиләгә кызык түгел иде. Ул үз хатасыннан фаҗигасыз нисез генә котылуына сөенеп, кайтыр юлга атлады. Шулай да Сабировның соңгы сүзләре күңеленә шом өстәде. Ни генә әйтсәң дә малай шулай түгел иде ул. Дәрәҗәле, бәйләнешләре булган, кешеләр язмышын хәл итәргә сәләтле кеше иде. Студент булу инде Гөлзиләгә әллә ни зур бәхет булып тоелмады. Әнә, Нурия, 2нче ел укый, әллә ни алга киткән җире юк, уку кешегә талант өстәми шул. Югыйсә, юк нәрсәсе юк үзенең, шөгыльләнер мөмкинлеге зур, сәхнәләргә чыгып тора. Шулай да тамашачының Нурияга бик исе китми. Гөлзилә дә ахирәтенең талантын урта күлдән артык бәяләми. Укырга керү хыялы сүрелде хәзер, ләкин сәхнәгә чыгу теләге икеләтә көчәйде кебек. Сәхнәгә менәчәк әле ул, яулаячак әле ул тамашачыны. Теләк бер нәрсә, терәк икенче. Гөлзилә сәхнәгә чыгу, сәнгать әһелләре белән танышу уе белән күпме генә йөрсә дә уңышка ирешә алмады. Милли үзәкләр һәртөрле кичәләр оештыра, концертлар бирә, җырчылары да бик хуш китмәле түгел. Гөлзилә шундый концертларда үзен дә катнаштыруларын сорап, бик күп тапкырлар мөрәҗәгать итсә дә, сүзенә колак салучы булмады. Хәтта ничек җырлавы белән дә кызыксынып тормадылар. Безнең үз талантларыбыз да күп, читләр кирәкми дип кенә кырт кистеләр. Тыңлап караучы табылса да, я өнсез генә башын чайкады, я өметләндереп йөртте дә, Гөлзилә үзе кул селтәп китәргә мәҗбүр булды. Ә бер апа турыдан ярып салды. Талантың бар сеңлем, үсәчәксең, тик гафу ит, үз төркемемә ала алмыйм, бер казанга 2 тәгә башы сыймый. Гөлзиләнең гаҗәпләнү катыш елмаюын күреп өстәп куйды. Үз төркемеңне оештыр. Хәзер азрак ирек ачылды бит. Китәчәксең син сеңлем, чынлап әйтәм. Үз төркемеңне оештыр диюе генә җиңел шул. Моңа кадәр гастроль-фәләннең нәрсә икәнен дә белмәгән кыз ничек тотынсын аңа? Аппаратура кирәк, акча куянча табасың. Шулай да күңеленнән генә бу җырчы апага рәхмәт укыды кыз. Кирәкле киңәш һәрвакыт кыйммәт. Гөлзиләнең хыялы да хәзер студент булуга да, кичләрдә катнашуга да түгел, ә үз төркемен оештыруга юнәлде. Һәр хәлдә иң төп максаты шул булырга тиеш аның. Баштарак үзенең берәүгә дә кирәкмәвен Сабировның этлеге микән әллә дип борчылса да, соңрак моңа битараф карый башлады. Үз төркемен оештырып җибәрсә, аңа Сабиров та беркем дә кымачау булмаячак. Тамашачы ахмак түгел, ул кемнең кем икәнен белә. Шундый якты хыяллар белән яшәсә дә, Гөлзилә тулай торак идәнен юучы гади бер кыз гына иде әле.
Алган акчасы да аппаратура хакында уйларлык түгел. Ашаудан артканы концертларга йөрү, аз-маз киенү белән бетеп тора. Идән юу әллә ни күп вакыт талап итмәй. Тагы берәр эш карарга кирәк булыр. Шулай җиңел генә уйласа да, эш табуы бик җайлы нәрсә түгел икән шул. Ярты шәһәрне йөрөп тә юньле урын таба алмады. Я вакыты уңайсыз була, я акчасы юк. Бер атналап шулай этләнгәннән соң көтмәгәндә, уйламаганда иңенә тагы бер вазифа йөкләде кыз. Монысына да комендант сәбәпче булды. Бер көнне идән юганда очратып Гөлзиләне үз бүлмәсенә чакырды. Сине алып ялгышмаганмын икән, дип елмайды ул. Беренче көнеңнән үк күзәтеп киләм, син эшли башлагач, торагыбыз ялт итеп тора. Ул тиклем үк түгел дә инде. Хәерчегә якты чырай күрсәтсәң, ямаулык сорый дигәнне ишеткәнең бардыр. Комендант хәйләкәр елмайды. Тагы бер эш тәкъдим итмәкчемен сиңа, Гөлзилә. Үзең ризалашсаң инде. Кулдан килердәй булса. Син хәзер үзебезнең кешеләрне таныйсың бит инде. Вакытыда да турсаң ничек булыр икән? Көндезгесе бер хәлдә, төнлә дә кыенлыгы юк. Вахтер бүлмәсендә махсус кнопка бар. Куркыныч хәл булса, шуңа гына бас, опергруппа шунда ук җыелачак. Шулайдыр да, мин сине мәҗбүриләмим. Теләгең булса гына, кайчан тотынырга? Шулай итеп Гөлзилә ике эштә эшли башлады. Баштарак ялкыткыч булып тоелса да күнегелде. Гөлзилә китаплар укырга гадәтләнеп китте. Тәүдә әдәби әсәрләр булса, соңрак хукук гыйлемен өйрәнде. Төннәрен тәртип бозып җанга тиеп йөрүчеләр бик булмады. Дөрес, тулай торакта яшәүчеләр аракы сорап төшкәләде. Тора-бара алар да сирәгәйде. Төшүчеләр дә Гөлзиләне күрүгә, "Әй, бүген син бит әле", дип кире борылып киттеләр. Институтка имтиханнар тапшыргач, авылга кайтып киләм дип уйлый иде ул башта. Әмма уңышсызлыкка очрагач, бу уеннан да сүрелде. Анда кайтып нәрсә дисең инде? Тулай торак идәнен юып яшим дисеңмени? Ә хәзер ике эштә эшләгәч вакыты тыгызланды. Ныклап урнашып китмичә авылга кайту турында уйлыйсы да түгел, ә кайтып киләсе килә. Менә елга якын инде Таһирдан хат алганы юк. Ул ни хәлдә икән? Авылга язам икән? Билгесезлек Гөлзиләнең үзәген өзде. Сөйгәне хезмәт иткән якта Таджикистан-Афганистан чигендә һәр төрле кан коешлар башланган икән. Таджиклар үзара сугыша, Афганистан ягында таджик оппозиционерларының кораллы көчләре туплана. Радио-телевидениедан мондый хәбәрләрне ишеткән саен йөрәге чимердәп куйды. Таһир Гөлзиләгә хат язмаса да өенә язсын иде. Аның исән-сау икәнен белү дә кыз өчен зур шатлык булыр иде. Сөйгәне хакында борчылулардан арына алмагач, Гөлзилә авылга хат язып салды. Таһирның сеңлесе Әлфия исеменә язылса да, ул күбрәк сөйгәне хакында сорашудан, аның хаты килмәвенә борчылудан тора иде. Авылга хат күп дигәндә 3 көннән барып җитә. Тәтеллек Әлфия бөтен хәбәрләрне дә бәйдә-бәйнә тезеп, дилбегә буе җавап языр сыман иде. 2 атна үтте, әмма җавап килмәде. Кызның күңелендәге шом артканнан арта барды. Авылга кайту теләге тынгы бирмәде. Таһирдан башка да сәбәбе бар иде моның. Әти-әнисенең үлеменә дә елга якын вакыт үтеп бара. Гөлзилә аларның каберенә җирләп кайтканнан соң бер генә тапкыр да аяк басмады әле. Ә бит кадерләп, тәрбияләп тотасы иде алар зират булган җирне. Шәһәргә чыгып китеп, туган ягын әти-әнисе каберен оныткан өчен Гөлзилә үзен гаепле итеп тойды. Туган җиреңә хыянат менә шушы була торгандыр инде ул. Шундый авыр туйгылар ичендә яшәгәнгә, көндезләрен бик арыса да төннәрен юньләп йоклый алмады. Берчә Таһир, берчә әти-әнисе белән саташып чыкты, берчә бала чагының иң гүзәл мизгелләрен күреп шатланды, берчә сабый чактагы авыр газаплары кире кайтып җанын телгәләде. Өн белән төшләр буталды. Төшләр шаукымы Гөлзиләнең өнендәге кичерешләренә тәэсир итте. Өндә кичергәннәре төшенә дә кереп җафалады. Мондый мәлләрдә ул үзенең ничек итеп җырлап җибәргәнен дә сизми кала иде. Үз бүлмәсендә булса, күңелен бушатыр өчен кычкырып, җырлый-җырлый да азак мендәренә капланып елый иде Гөлзилә. Кайчагында шул килеш йоклап та китә. Шулай моңаеп утырган кичләренең берсендә ишек шакыдылар. Яңарак кына бу тулай туракка күчеп килгән күрше хатыны икән. Гөлзилә, шул кассетаңны биреп тора әле, диде ул ишектән керүгә үк. Бигрәк җанга үтеп җырлый. Нинди артист ул? Гөлзилә башта аптырап калды. Аңлап калгач, рәхәтләнеп көләргә тотынды. Магнитофон түгел ул, диде аннан соң, һәм күрше хатынының гаҗәпләнүле карашын тоеп дәвам итте. Үзем шулай улыйм мин.
Күршесе чыгып киткәч, Гөлзиләнең моң-зарлары таралгандай булды. Күңеле күтәрелде. Менә бит җырны ярата бит кешеләр. Ходай насыйп итеп Гөлзиләнең дә кассетасы чыкса, шулай бер-берсеннән сорап йөрерләр әле. Үзе сизмәстән үз алдына моңланып йөрү гадәте тулай торакта Гөлзиләгә әйбәт җырлый дигән танылу китерде. Көннәрнең берендә комендант та аның җырын ишетеп, "Син, Гөлзилә, артист буласы кеше бикән бит", дип елмайды. "Талантың бар синең". Шулайдыр да, менә нинди ел инде укырга керә алмадым. Сәхнәгә дә якын җибәрмиләр дип, күңелдәген ярып салды кыз. Бу вакытта инде алар Нәфисә, комендантның исеме шундый иде, белән шактый якынайып алганнар иде. Бушырак вакыты булганда, Нәфисә дә вахтага төшеп утыра. Юк бар гына сөйләшсәләр дә, бер-берсен якын күрүләрен икесе дә тоеп тора иде. Беләсеңме нәрсә? Комендант бераз тын торды. Сәхнә безнең үзебездә дә бар бит. Үзебездә? Кызыл почмакны әйтәм, утыргычларын тәртип белән куйсаң, йөзләп кеше сыя анда. Гөлзилә нәрсә дип әйтергә дә белмәде. Бары тик сабыйларча елмайды гына. Нәрсә авыз ярасың дип шаян шелтәләде Нәфисә. Әйдә тәвәккәллибез. Бер баянчы егет бар. Тагы нәрсә кирәк? Аппаратура. Анысын байга чалырсың, ә микрофонсыз җырлап та залны яуласаң, син чынлап та күтәреләчәксең. Уйлап карарга кирәк, диде Гөлзилә икеләнеп. Уйлап түгел, эшләп карарга кирәк. Әзерлән, дип кырт кисте Нәфисә.